шара тарихында. Без инде һәрвакыт нәрсәдә булса беренче булырга тырышабыз. Biz яңалыктан тылабыз. Рәхмәт сезгә. Бергә булып Каждому из вас присутствующих огромное спасибо за самовыраженную работу. И тот результат, который вы получили, на самом деле он выставлен, который реализован в нашей встрече. Спасибо всем огромное. Награждается Гузелия Габдулхаевна Латфулина, Волгодонский район, деревня Паралыван. На самом деле два благодарственных письма, также благодарственных письма от Шахи Лозан и памятные подарки. Göz aldığımda bu gazete yazmış diyen gazetesi 2 yıl elep min elde. Canda gözlerimiz sürekli. Sarmutlu günlerinin yumağın sütüngeli. Al, bismillah. 74 rahmeti bağladım. Shahri Kozanning pozitsiyasini hukumatga ko'raganlar, endi yozdirib olmaydi. Internetda men yozilgan. Ham Telegram kanalına yozilgan. Shahri Kozanni o'qib, shu o'qib boradi. Bugungi bayram nechik sizga? Bayram endigina bo'lsa da, albatta, kishilar boshqa shu yaqinlarni ko'rib, tanishlardan do'stlar boshqa shu she'r tinglav, motor so'z eshituv har vaqtda keladi. Nigine kursaklar başları bu hayvanatsa tırmış yolları Bugun Shahri Qozonda qonaqda endi bizning почтальон xizmatkorlari mana Farida da shu өлкәдә эшли икән. Farida siz kim булып эшлисез? Почтальонмы яки Почта өлкәсендә почтальон булып эшлим. Ничә ел эшлисез бу өлкәдә? Әле эшләй башларга ел ярым гына. Кана кергән идем бер айга диеп. Әлфия чакырган иде, бергә эшләп карыйган диеп, без башта бергә пор булып эшләгән идек. Шулай иттереп уйнап кана кергән, менә ел ярым хезмәт күрсәтәм. Авыр хезмәт инде. Була баштарак булды, авыр чакларда инде. Хәзер ияләнеп киләм, Аллага шөкер. Кызларга да әйтеп куйдырдым инде. Ничә җирдә эшләп, мондый чакыру алган юк, әйдәп әйтәм, барабыз кызлар диеп. Барырга булдык, чакыргач бик зур рәхмәт сезгә. Үкенмәдегезме соң килгәнгә? Юк, бик үкенмәдек, бик зур рәхмәт. Сезнең коллективка бик ягымлы, уңай, җылы мөнәсәбәт белән каршы алдыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә.